Hayırlı gün Tatarstan, hayırlı gün hürmetli televizor караучылар. Туры эфирда сезден сәламлейм мин Айзилә Батырханова. Шушы минутларда безнең белән булган һәр тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы эш көне телибез. Бүген 1 февраль, пәнҗешәмбе. Кышның соңгы аена да аяк бастык. Инде һавада да бераз булса да яз исе килә башлады. Бүгенге көн тарихта нинди кызыклы вакыйгалар белән кирип калган икән, бу турыда алдагы минутларда булыр. 1709 елның 1 февралендә Тын океанда урнашкан кеше яшәми торган Хуан Фернандес утравында Александр Селькирк исемле Шотландия матросы табыла. Ул әлеге утрауда 4 елда 4 ай яши. Һәр кемгә таныш булган Робинсон Крузо прообразы да нәкъ менә Александр Селькирк була. 1 февраль бөтен дөньяда хиҗаб көне билгеләп үтелә. Гадәттә бу көнне дөньяның төрле почмакларында хиҗаб белән танышу кебек акциялар үткәрелә. Хиҗаб мөселман хатын-кызы киеме. Кием хатын-кызның бит һәм беләзеккә кадәр кулларыннан кала, бөтен тәнен капларга, үтә күренмәле һәм артык игътибарны җәлеп итә торган, ягъни купшы булмаска тиеш. Шулай ук бүген 1 февраль көнне халыкара десерт көне. Әлеге татлы бәйрәм уңайыннан якыннарыгызны тәмле һәм татлы десерт белән сыйлый аласыз. Батыр рухлы кешеләр. Хөрмәтле тамашачылар, бүгенге тапшырубызның темасын уйлаганда, мин әнә шундый батыр рухлы кешеләр турында сөйләргә дип уйладым. Алар һәр өлкәдә бар. Татар музыка сәнгатенә килгәндә, безнең талантлы, батыр рухлы татарның асыл улы Рамил Курамшин бар. Рәшид Вахапов исемендәге Иҗтимагый татар мәдәнияте фонды җитәкчесе Рифат Фәттахов сүзләренә таянып әйтсәк, Рамил Курамшин тормышта бик гади һәм тыйнак, әмма чын артист булды. Вафатыннан соң ул кылган эшләр бай мирас булып калды. Аның исеме дә зурайды. Аның рухына багышланган истәлек кичәсе бу мирасны барлауда беренче баскыч булды. Иске баян, моңлы хатирә ул, әйтерсең аның җаны бар. Ул бит татарымның асыл улы Рамил Курамшинның баяны. Буыннарны буыннарга бәйләп, уйна баян, һич тә тынма син. Йөрәкләрне телгән татар моңын, ерак чырлар үрелеп тыңласын. Рәмис Әймәт каләменнән төшкән әлеге шигырь юллары белән Рамил Курамшинны искә алу кичәсе башланып китте. Кар дими, буран дими залны тутырып килгән тамашачыларга чараны оештыручы Рифат Фәттахов сәхнәдән рәхмәт укыды. Чыннан да, залда алма төшәрлектә урын юк иде. Гармун моңына сусаган халык үзенең Рамилен искә алырга килгән. Яратып килдек, яшьтән үк аны күрә идек сәхнәдә. Илһам Шакиров кабул уйный иде. Бик чибәр иде, бик матур иде. Уйнавы бик иши иде. Аннан соң аның менә эшкәртүләре бик истә калды. Хәзер дә менә тыңлап утырабыз. Рухы шат булсын, аңа бик рәхмәтлебез. Рамил абый Курамшинның моңнары белән үстек, яшәдек. Мин дә гармончыйдым, яшәп та нашым аркада. Рамил абый Курамшин татарны татар иткән һәм гомумән баянны, татар гармунын аның татарның канында, язмышында, үзәгендә исбатлаган шәхес. Күз алдына китерегез, 1975 елда татар музыка сәнгатендә ул беренчеләрдән булып баян һәм оркестр өчен концертны язып, аны күләмле әсәр буларак иҗат итеп, дөнья күләменә таныткан. 80нчы елларда телевидениедә аның татар баяны белән, баян белән беренче концерты яздырылган иде. Һәм Рәсәй күләмендәге телевидениегә дә баяны чыгаручы ул. Һәм шул елларда бөтен Союз телевидениесында да баянны һәм үзенең уйнавы белән татарның дөнья күләм таныттырган милләт шәхесе. Ул гомер буена фидакарларча хезмәт итте һәм чыннан да баянны профессиональ күзлектә югары сәнгати завык белән татарның икәнлеген үзләренең чәчмә әсәрләрендә дә, яшь буын җиткерүдә дә үзенең гомерен багышлады. Әлеге кичәдә катнашкан артистлар Рамил Курамшин турында үзләренең якты истәлекләр белән бүлеште.
Концертны алып баручы Илдар Кыямов Рамил Курамшин белән 1993 елда консерваториядә укыган чагында таныша һәм аның туган ягына да кайта. Рамил абыйның үзе белән шактый еллар эшләргә туры килде бергә. Казан милли мәдәният үзәгендә эшләдек. Мин алып баручы сыйфатында идем. Бергә гастрольләргә чыгабыз, бергә кунакханәләрдә кунарга туры килә иде. Ул искиткеч кызык әңгәмәдәш, зур шәхес һәм олы милләтпәрвәр шәхес иде. Аның белән сөйләшергә дә кызык. Үзе дә ничектер ихтирам итә. Син бит инде шукалгыш түгел, син журналист бит дип менә шулай минем ул һөнәр кешесе булуыма ничектер бер кызыгыбрак та каладыр иде бугай. Һәм үзе дә яза иде бит ул, шактый гына. Тагын бер кызыклы факт, ул менә татар матбугатындагы бүтән басмаларны алдырып барган бердән-бер кеше. Ул аларның балалар басмасын һәммәсен укып танышып бара иде. Менә шундый гади кеше генә түгел, музыкант һәм философ дип әйтер иде. Рифат Фаттахов үзенең сәламләү сүзендә Рамил Курамшинның бөеклеген, аның иҗади байлыгын, мирасын бер генә концерт белән күрсәтеп бетереп булмый диде. Аның исемен мәңгеләштерү буенча эшләр әле башлана гына. Инде мирасын барлау дигәндән мин бер күңелле шатлыклы хәбәр әйтә алам. Аллага шөкер, без шушы көннәрдә Рамил Курамшинның шәхси архивына ия була алдык. Аның бик бай мирасы Аллага шөкер югалмады. Рамил Курамшинсыз 1 ел. Искә алу кичәсендә легендар баянчы һәм музыкант белән бер сәхнә тоткан өлкән буын җырчылар да, яшь артистлар да чыгыш ясады. Иң күп алкышлар Рәшид Вахапов исемендәге яшь башкаручылар фестиваленең гран-при иясе Рәнис Гаппасовка булды. Тере тавышка Карурман җырын башкарды ул. Халкыбызның әлеге җырын Рамил Курамшин үзе дә яратып тыңлаган, уйнаган һәм хәтта җырлаган. Birinci topqir meni Tatariston davlat radiosuna yozmalar yozarga olib bordi. Һәм инде беренче тапкыр минем җырларым Рамил Курамшин белән яңгырады. Без 3 татар халык җыры язган идек. Өчесе дә Худсовет аша узды. Һәм инде иң беренче җырларым ул минем Рамил абый белән булды. Минем инде 3 литрлы банкага куелып парик тора иде. Саз ансамблендә җырларга кызлар, мин кызлар янында җырларга тиеш, яшь булып күрүнү өчен миңа кызлар шулай кигерттеләр инде. Бу бит киеп карый бит, киеп карый күзегә. Кыр алмас кырдаш ничек безне шулай Ходай Тәгалә каргаган икән ди, ничек безгә ди, шулай чәч үстергән име, шулай дип әйтәм, ал бүген концертка. Может киеп чыгарсаң, юк ди ялам дип. Тагын һаман ялчан ул шул хәтле ялчан. Шундый ну гений кеше, дахи кешеләр шулай була инде, ул нишләсен ие. Концерт дәвамында тыйнак кына сәхнә кырыеннан Рамил Курамшинның баяны карап торды. Кичә азагында аның да моңлы тавышы яңгырады. Әлеге тавышны халыкка ишеттерү хокукын Татарстанның атказанган артисты, уйнагыз гармуннар тапшыруының авторы Наил Сәгъдиевка тапшырганнар. Минем өчен бу чын горурлык, менә бу легендар баянны кулга алу. Чынлап та менә бу Рамил Курамшинның үзенең баяны, бу баян белән ул Илһам Шакировка да, Альфия Авзаловага да уйнаган баян бу. Буыннарны буыннарга бәйләп, уйна баян, һич тә тынмасын. Йөрәкләрне телгән татар моңын, ерак чырлар үрелеп тыңласын. Без туры эфирда эшлибез, һәр барчагызга хәерле матур көн телибез. Батырлар турында сүзебезне дәвам итеп, Муса Җәлил дигәндә татар халкын, татар халкы дигәндә Муса Җәлилне күз алдына китерәләр. Аның шәхесен һәм батырлыгын бөтен дөнья белә. Димәк, ул чын мәгънәсендә халкыбызның бөек шәхесе, горурлыгы дип яза әдәбият галиме Фуат Галимуллин. Герой шагыйрь Муса Җәлил истәлегенә Ватаным Татарстан газетасы гамәлгә куйган көрәш бәйгесе иң абруйлы көрәш турниры. Ул татарлардагы көрәш рухын күрсәтә. Әлеге турнирны без 2 һәм 3 февраль көннәрендә Акбарс көрәш сараенда күзәтә алачакбыз. Бүген студиябыз кунагы Ватаным Татарстан газетасының баш мөхәррир урынбасары, журналист Илнар Хөснуллин әлеге көрәш турнирының үзенчәлекләре турында сөйләр. Илнар, исәнмесез? Хәерле көн. Хәерле көн, Айзилә, хәерле көн мөхтәрәм тамашачыбыз. Менә чынлап та әйтергә кирәк, безнең инде көрәшчеләребез Сабантуйга әзерләнгән кебек инде Ватаным Татарстан газетасы гамәлгә куелган көрәш турнирын көтеп ала.
Инде аның 60 елдан артык тарихы бар, быел нәрсә белән сөендерәчәксез? Чыннан да иртәгә инде бүген үк Казанга татарның иң көчле егетләре җыелды. Бүген алар урнашалар, үлчәнәләр һәм иртәгә, Алла бирсә, иртәнге сәгать 9-да без Муса Җәлил турнирының 61-нче сәхифәсен башлап җибәрәбез. 2 көн дәвамында егетләр быелгы сезонда алар арасында узучы иң зур бәйгенең иң көчле көрәшчеләрен ачыклаячак. 61-нче сәхифә, әлбәттә, әйтү генә җиңел. Инде бу татар көрәшендә сер түгел, иң көчле турнир һәм иң зур, иң бай тарихлы бәйге. Әлбәттә, без генә Ватан Татарстан газетасына башкарып чыгара торган эш түгел. Шөкер, чөнки бүген көрәш инде ул профессиональ дәрәҗәдәге спорт төре дәрәҗәсенә күтәрелде. Без бу турнирны оештырганда, әлбәттә, беренче рәхмәт сүзебезне Татарстанның көрәш федерациясе президиум рәисе Дәүләт Советы рәисе урынбасары, республикабызның рәисе каршындагы туган телләр комиссиясе рәисе Марат Ахмәтовка рәхмәтен җиткерәбез. Спорт министрлыгына бик зур рәхмәт, министрның беренче урынбасары, үздә көрәш буенча атказанган спорт стасы Хәлил Хәмит улы Шәйхетдинов. Сез уңайыннан ул үзе дә безнең турнирны 91 елда отып, һәм әлеге бәйгедән репортаж чыккан газетаны әле дә үзенең туган авылында сандык төбендә кадерләп саклаучы кеше. Һәм алар һәм башкаларның ярдәм белән без матур гына турнир оештырабыз һәм әлеге турнир иң көчле, иң матур бәйгеләрнең берсе булып, әлеге турнир сәхифәләренең арасына кереп калыр дигән өметтә әзерләнеп ятабыз. Менә тагын бер тапкыр тарихка күз салыйкчы. Чынлап та менә әлеге турнирга нәкъ менә герой шагыйрь Муса Җәлил исемен бирү аның дәрәҗәсен арттыра. Әлбәттә шулай, әлеге турнир үзе 64-нче елда башланган, ә Муса Җәлил исеме 65-нче елда бирелгән. Белмим, ул вакытта әлбәттә бераз сәяси яктан шулай кирәк булгандыр. Әмма менә еллар узган сайын мондый адымның дөрестлеге үзен аклый. Беренчедән Муса Җәлил заманында безнең газетабызда эшләгән һәм аның исеме бирелгәндә безнең редакция хезмәткәрләре Мәскәүгә махсус барып, хатыны Әминә ханымның хәйр-фатихасын алып кайтканнар һәм бу шулай башланган. Инде менә күрәбез, соңгы елларда без тамыргат, ил батырлыгы, ил алдында, ватаныбыз алдында батырлык дигән төшенчәләрнең әһәмиятенә көннән-көн күбрәк инанабыз. Һәм менә шул вакытта бу исемне белеп, алдан фаразлаганнар дигән нәтиҗәгә киләбез. Чынлап та без әлеге турнирда келәмдә чемпионнар ачыклау белән генә шөгыльләнмибез. Андый ярышлар бик күп. Без әлеге турнирның ачылышында иң беренче чиратта егетләргә, бигрәк тә яшь егетләргә батырлык дигән төшенчәнең мәгънәсен сеңдерергә тырышабыз. Шул вакытта тарихка тукталабыз, элеккеге батырларны искә алабыз, инде мәрхүмнәргә дуга кылабыз һәм менә шул рухи ягы белән дә бай безнең турнир һәм без ачылыш тантанасында да менә шуңа басым ясарга тырышабыз. Татар көрәше батырлык һәм рух дигән шигырь астында уза бит сезнең. Көрәш шул үзгәрә, менә бу төшенчәләр һәрвакыт кирәк, бүгенге көндә бигрәк тә кирәк күреп торабыз без. Менә сез бит инде үзегез дә журналист, спорт журналисты, без инде моны шулай әйтеп узган идек. Нәрсәләргә игътибар итәргә кирәк дип уйлыйсыз безнең көрәшчеләребезгә? Чөнки менә безнең көрәш турнирлары узып тора, кайвакыт ниндидер канәгатьсезлекләр дә ишетергә туры килә. Сезнең фикерегез? Көрәшчеләребезгә нәрсә игътибар итәргә? Әлбәттә, менә һаман шул сүз, алар батырлык сүзенең мәгънәсен онытмасыннар иде. Чөнки аларга бөтен татар халкы карап тора, милләтебез карап тора һәм бераз гына пафослы яңгыраса да, көрәш безнең милли кодларыбызның, төп милли кодларыбызның берсе. Милләтне барлыкка китергән кодларның берсе, ул сәнгать кебек, әдәбият кебек, театр кебек, бүтән юнәлешләр кебек. Чөнки ешна сорау бирә, көрәшнең хәле ничек дип. Көрәшнең хәле ул милләтнең хәле кебек. Яки киресенчә, милләтнең хәле көрәшнеке кебек. Әгәр дә көрәш көчсез икән, милләт көчле була алмый. Яки киресенчә, милләт көчсез икән, аның көрәше генә көчсез була алмый. Көрәш көчсез була алмый. Һәм алар бердәмлектә булганда гына без көчле милләт булабыз. Егетләр әнә шундан атмасын диде. Чыгып әйтәм бит, анда бер-берсенең аркасына салуга гына эш бетми. Алар ел буе шушы исемне йөртәләр. Аларга карап торалар. Читтән килгән кунаклар да сезнең егетләрегез нинди дигәндә, менә без шул егетләрне күрсәтергә тиешбез. Сезнең кызларыгыз нинди дигәндә, менә үзләр сезнең кебек чибәр туташларны күрсәтсәк, бу чиратта инде менә шул егетләр. Алар безнең милләтебезнең йөзек кошлары. Бу теге пафослы общий сүзләр генә түгел. Безнең чөнки алар Россия чемпионатында катнаша, дөнья чемпионатына баралар. Анда катнашкан барлык кеше шуларга карап, татар нинди дигән сорауга җавап таба.
Әйе, Менә шул без турыда- көрәшле халык дип горурланып әйтерлек булсын. Әйе, менә һәм шул сүзне тренерларда балаларга җиткерсен иде. Менә шул чиракта көрәшебез дә булачак, димәк милләтебез дә булачак. Димәк, инде тагын бер тапкыр искәртеп әйтик. Иртәгә Иртәгә 2 һәм Өченче февральдә февраль. һәм берсе көнгә 3 февральдә Казанның Акбарс көрәш сараенда без Ватаным Татарстан газетасы гамәлгә куйган Герой шагыйрь Муса Җәлил истәлегенә 61-нче тапкыр узучы турнирда татарның иң көчле егетләрен ачыклаячакбыз. Һәм без өметләнәбез, яңа чемпионнар, яңа җиңүчеләр күбрәк булыр дип. Димәк, инде тамашачыларыбызны көтеп калабыз. Чакырып калабыз. Керү ирекле. Бик зур рәхмәт, Инар, бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Әлбәттә, инде без ышанабыз, барлык тамашачыларыбыз да әлеге хәбәрне ишетеп, һичшиксез көрәш турнирына килерләр дип. Залда урын калмас, кешеләр баскычларга утырып көрәш карар, бәйге карар дип өметләнәбез. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, бүгенгә без сезнең белән саубуллашабыз. Тапшыруыбызны батыр рухлы кешеләргә дан җырлау белән тәмамлыйбыз.